Гүрләшеп яшәйек ердә, әйдәгәдәяк без бергә бәергә. Гомердәр үтә икән ул, янала бөтә икән. Күңелдәр генә һаман да нәмәләр көтә икән. Бригадир Бүкке дөньяңа яланган, нурга тулган һәм яктырган. Йөрәгем юнып китте, елмаеп караган үдемә. Карама, уйлама, өндәшмә, әклимә, генә минең уемда. Так, а в Башкирии вода 40 градусов она. Если выпьешь той воды, то пойдешь считать столбы. Ярактарга алып киттеләр. Бер кайтмам, әсәй бер кайтырмы. И потому я учу башкирский